Шаян ТВ канал турында ишеттек. Әйе, хәтта күбрәк тә әйтә алам, безнең балабызга да күрсәткәнебез бар. Вот, һәм интернет аша инде. Кызык, молодцы. Чынлап та бу зур ирешү әйтә алам. Шаян ТВны ишкәнек бар, күргәнек бар, багып торабыз. Минем кичкенә бәләкәй кызым бар. Шул урыс каруселіне бакмый, біз енді хәзер Шаян ТВ бешекте Шаян ТВны багып торабыз. Бик ошый. Шулай багабыз. Киләчәктә дә сезгә уңышлар. Рәхмәт. Беренче бер проект, ул балалар өчен телевидение, Шаян ТВ исемле канал. Тәүлек буе ул хәзер балалар өчен төрле контент күрсәтә, яме. Һәм минем теләгем иде, сез аны тыңлагыз. Беренчедән, бездә бит монда татар яшьләре форумы булса да, сез инде күбегез өлкәннәр кешеләрегез, бар сеңелләрегез, инәләрегез, каберлек балалары да бар инде, сез теге потребитель булалар, кулланучы булалар, бәлки аларга тәкъдим итәрсез. Башка чит урыннардан килгән кешеләр булалар. Чөнки аларның теләге, әлбәттә, шундый теге ТНВ планета кебек Шаян планета булырга, әлбәттә, димме? Олар өчен. Сезне тапшырам аларга. Хәерле кич барчагызга да. Минем исем Резида Хәсәнова. Мин мөхәлләр бүлеге җитәкчесе һәм инде проектларның җитәкчесе булам. 12 ноябрьдә безнең президентыбыз тарафыннан Шаян ТВ ачылды. Хәзерге вакытта безгә инде 9 ай. Шушы ай дәвамында без инде бик күп эшләр башкардык. Без әле кичкенә генә булсак та, ләкин эшләребез бик зур чыннан да. Ни өчен балаларыгызга күрсәтергә кирәк дип уйлыйбыз, чөнки кичкенә вакыттан ук без әгәр татар мөхитенә чумсак, никадәр иртәрәк без татар мөхитенә чумабыз икән, шуның кадәр сезнең балаларыгыз шушы мөхиттә булачаклар һәм татарча яшәп башлаячаклар. Контентка килгәндә исә безнең контент бик матур, кызыклы, үзенчәлекле. Үзебезнең тапшыруларыбыз сәгатьтән артык һәм инде 3тән артык безнең мультфильмнар һәм тапшырулар. Без аны закупны контент дип әйтәбез әйткәндә. Бик күп кешеләр белән элемтәгә чыктык. Бу инде безнең Татарстаныбыз гына түгел, Россия буенча да, чит ил буенча да. Һәм безгә бик теләп үзләренең тапшыруларын һәм мультфильмнарын тәкъдим итүчеләр бар. Шуңа күрә без үзебезнең Татарстаныбызда гына шушы продуктны чыгармыйбыз. Без инде күп кешеләр белән элемтәгә керер, алар белән бик матур продукт чыгарабыз. Әгәр безнең видеобызны күрсәгез, монда кайбер проектлар гына 20гә якын проект үзебезнеке, һәм инде кайберләре безнең үздән читтә китерәләр. Балаларыбыз бик матур, алар бик шук һәм шаяннар. Һәм нәрсә сөендерә? Менә башлаганда гына әле безнең Шаян ТВны чыгабыз балалар бакчаларына, чыгабыз инде булса бик зур мероприятиеларга. Һәм инде Шаян ТВ турында белмәүчеләр башта сәерсенеп карыйлар, бар микән мондый канал дип, инде белә башлагачтан хәзер кая гына чыкмый, безнең яныбызга йөгереп киләләр һәм үзләренең теләк тәкъдимнәрен җиткерәләр. Менә шунысы сөендерә, безгә бик күп кеше мөрәҗәгать итә, яза, безне чит илләрдә карыйлар. Менә әле генә статистиканы без карадык, Нидерландыга кадәр карыйлар, Америка бездә. Һәм без инде уйлыйбыз, кемнәр икән дип, хәтта. Безне карап була сайтта. Менә күбесе сорыйлар, кайдасына карап була, без Спутникка чыктык. Бездә дә карый алабыз, Татарстан һәм Россия буенча Спутникта без бар, һәм инде безнең сайтыбыз бар. Сайтта тапшырулар, сайтта туры эфир бара. Һәм инде Instagram. Әгәр дә мөмкинлек булса, Шаян ТВның Instagramына һәм сайтына кирсәгез, бөтен яңалыклар белән хәбәрдар булачакбыз. Һәм инде әгәр дә кемнең дә булса, үзенең төбәге турында сөйлисе килә икән, үзенең иле турында, шәһәре турында, без ике куллап риза сезнең белән элемтәгә керергә. Элемтәгә бик җиңел кереп булачак. Әгәр дә Instagramда икәнсез, хэштег куйгыз Шаян ТВ дип. Без шушы хэштег буенча сезне табачакбыз. Сезнең балаларыгыз сәләтле бар икән, яисә инде нинди булса бик матур чаралар үтте икән. Шул чараларында без хэштег буенча табабыз һәм сезнең белән элемтәгә керәбез. Инде турыдан-туры эфирга, турыдан-туры элемтәгә керәсегез килә икән, шулай безнең сайтта бар почтабыз, шунда яза аласыз. Һәм инде интернет челтәрләрендә без һәрвакытта да ачык. Күбесе сорый, үзебезнең проектларны сезгә тәкъдим итсәк ярыймы дип. Әлбәттә ярый. Без моңа бар дип сөенәбез һәм шатланабыз гына. Чыннан да безнең хәзер үзебезнең төрле төбәкләрдә, корпунтлар дип әйтелгәндә, безнең хыялланабыз ачырга белән сезнең белән сөйләштергән турында. Безнең хәзерге вакытта Татарстанда бар. Без Актаныш белән элемтә торабыз, Теләче белән, Арча белән. Һәм инде шушы районнарда булган балалар инде үзләре тапшырулар төшереп, монтажлап безгә җибәрәләр. Хәзер инде Россиягә чыгабыз. Һәм инде сездән дә көтәбез. Әгәр дә сезнең проектларыгыз бар икән, ике куллап риза, безгә языгыз, җибәрегез. Һәм инде без аларны карап, Алла бирсә, чыгарыбыз үзебезнең эфирыбызга.
Эфиребездә бара төрле ток-шоулар һәм мультфильмнар. Без инде чыктык төрекләргә дә, Америкада, Россия беренчеләре инде үзебезнең мультфильмнарга, татар мультфильмнары бездән чыга. Шунысы сөендерә, балалар башта карыйлар, аларның ияләшкән русча караган мультфильмнарны. Татарча карый башлагач, ничектер башта сәерсен тапалар, аннан соң инде аларны телевизордан айырып та булмый. Чөнки чыннан да ташбакалар татарча сөйләшә. Мәсәлән, Черепашки ниндзя безнең хәзерге китте, хәзерге вакытта алар татарча сөйләшәләр. Хәтта беләсезме, балаларга түгел, әтиеләр дә карый. Чөнки балалар каналы ул балалар каналы гына түгел. Ул иң беренче чиратта гаилә каналы. Әгәр дә әти-әнигә кызык түгел икән, кабызырга бу каналны ул шуңа баласына кабызмаячак. Инде күп очракта безнең нәрсә? Әгәр дә әти-әни сайлый икән менә нәрсәне кабызырга, бала шуны караячак. Шуңа күрә әти-әни буларак та сезгә дә мөрәҗәгать итәсем килә. Каналны кабызырга кирәк. Аны кабызсагыз, карасагыз, аны чыннан да эчтәлеге бик бай һәм һәрбер бала үзенә кызыклы әйберне таба ала. Мәсәлән, сез ничек менә бу контентны булдырдыгыз? Мин аны искелә, ничек аңладыгыз? Менә бүлмәдә бу мультфильмны күрсәтергә кирәк, мәсәлән, шоуны күрсәтергә кирәк. Инде бар мәсәлән, инде иң популяр тапшырулар бар. Кайсылары җиңел мәсәлән, шундый әйткәндә, бәлки бу кеше инде гадәттә кеше әйтәсенә безгә мондай булыр җитми дип шундый баш. Әлбәттә, бездә тапшыруларны әзерләү вакытында без инде иң башта без балалар советын оештырдык. Чөнки безнең иң зур һәм иң кирәкле кешеләр ул балалар, критиклар дип әйтик инде. Безгә 30-га якын балалар булды. Аларның яшьләре төрле, 5-тән 5 яшькә кадәр без аларны яшькә карап бүлдек. Һәм инде шушы башта тапшыруларны һәм мультфильмнарны аларга күрсәттек. Ул бал системасы буенча алар балалар куйдылар. Һәм хәзер дә куеп баралар, алар айга бер җыелалар. Шунысы кызык, мәсәлән, безгә кызык булганнар да аларга ошамаска мөмкин. Шуңа күрә без менә әти-әниләрне утырттык һәм балаларны утырттык. Шул ук балалар системасын карадык һәм инде кемнәр менә безнең топ дип әйтәләр инде, топ буллыкта икән, шуларны җыеп инде эфирыбызга әзерләй башлады. Нәрсә ошый? Аннан соң эфирга чыкканнан соң да безнең эшебез дәвам итә. Балаларны җыябыз, мәктәпләргә, гимназияларга, балалар бакчаларына чыгабыз, яшьләр янына киләбез һәм инде күрсәтәбез. Бу нәрсә ошыймы сезгә бу тапшыру, бу мультфильм ошый сезгә юкмы? Һәм инде алар үзләренең бәясен бирәләр. Аннан соң инде тәкъдимнәрне язырга сорыйбыз. Безнең Instagramда һәр вакытта эш алып барыла. Һәм шунда алар безгә тәкъдимнәрне язалар. Нәрсә җитми? Мәсәлән, хәзерге вакытта кулинария тапшыру сорыйлар мәктәптә. Бар ул яңа сезоннан китәчәк алар берсә. Эшлисебез килә дигәчтен, әлбәттә, килегез, эшләгез дип әйтәбез. Барысы да менә шушы эштә бара инде. Аннан соң безнең бар сайтыбызда шундый нәрсә лайк яки дизлайк дигән әйбер. Безнең тапшырулар бар, шуңа күрә һәрбер бала яки тапшыруны караганнан соң, яки мультфильмны караганнан соң лайк һәм дизлайк куябыз. Шуларны санап карабыз. Менә шулай итеп җыелабыз контент. Мәсәлән, ул балалар өчен нинди диапазон бар? Бармы яшь үсмерләр өчен тапшыру? Безнең бүленгән 5-тән 15-гә кадәр балалар, анда бар кичкенәләр өчен мультфильмнар һәм тапшырулар, бар яшь үсмерләр өчен. Һәм инде әлбәттә 15-тән олорак балаларга да кайвакытта мәсәлән калеп дигән тапшыру ул безнең 14-5 яшьлекләр өчен инде. Шулай яшьләр өчен бар. Бүленгән безнең яшьләр. Менә бу корпус безнең Ульяновскида 8 төбәккә хезмәт күрсәтә. Идел буендагы Мордовия, Чувашия, Пенза, Самара, Саратов, Ульяновск өлкәләре йөрибез без сюжетлар шуңа күрә баргачтан иң беренче булып инде без сорыйбыз менә шушы Шаян ТВ каналын карыйсың. Мин сораган кешеләрнең 30-40% шулайга мин сораган гомум санын алсаң 30-40% карыйбыз дип әйтәләр. Һәм чынлап та бу бик әйбәт бүгенге көндә менә 9 ай эчендә читтә шулай карыйлар икән. Димәк, аның популярлыгы үсә, балалар карый дигән сүз. Элек менә бездә дә ушыга керсәң дә, кунакка барсаң да, һәр вакытта бөтен кешегә килеп керсәң, карусель канал тора иде. Татарларда да, менә мин шуңа күрә Татарстан президентына да, менә ТНВ каналы җитәкчеләренә рәхмәт әйтәбез килә, барлар исеменнән шушы канал булдырганнары өчен. Шаян ТВ каналы нәрсә? Ул безгә беренчедән ТНВ каналына тамашачылар, телезрительләр генә әзерләми, безгә алмашка журналистлар да әзерләми. Шушында яшьләр, балалар белән барып барсагыз, шул кадәр дә матур итеп татарча сөйләшә торган балалар, аларны тыңлап тору кызык, телләре матурлыгына игътибар итәсең.
җөмләгә басымны дөрес куюларына кадәр игътибар мин карап торам һәр вакытта. Менә шундый балаларым булар, мин бик катыда сөенәм. Менә чөнки бу Шаян ТВ канал миңа калса, белмим, мин Казан өчен әйтәм, мин Татарстан өчен, әмма ләкин читтәге татарлар өчен бигрәк тә кирәк канал иде бу. Без моны күптән көткән идек, шундый нәрсә булса, нидә булса балалар каналы булсын иде. Без Ульяновскидагы Димитроград татар мәктәбендә ачарга уйлыйбыз аның штаттан тыш хәбәрчеләр пунктын. Безнең автономия Алла бирсә анларга нидер техник ярдәм итәргә тырышып, балалар үзләренең тормышы турында Димитроград шәһәрендә яшәүче татарлар турында шушы ТНВ каналына, Шаян ТВ каналына үзебезнең ниләрне сюжетларыбызны ала бирсә мәктәпләрдән балалар тарафыннан җибәргә ризалаштык һәм без аны шушы Шаян ТВ каналы без ала бирсә тәкъдир итәрбез октябрьдә дип уйлап торабыз. Аннан алып баручыларны чакырып, хезмәткәрләрне чакырып. Шуңа күрә мин әйтер идем, менә шушы каналның үстерүдә читтәге татарлар да күбрәк кирсә әйбәтрәк булыр иде. Чөнки менә без читтә яшәүче татарлар шушы каналда балалар үзләре күрсә, ары үзләренә дә кызык булыр иде ул. Татарстан Казан белән генә чикләнмәсә, менә минем барлык теләгем шушы. Нәрсә теләр идек, инде менә мин күргән мультиклар, бүтән мин күргән мультиклар, алар булдылар тәрҗемә ителгән мультиклар инде чит илләрдән. Һәм инде бик тә шәп булыр иде мин уйлыйм. Шәхсән мин теләр идем, һәм мин уйлыйм күп кешеләр теләрләр иде инде безнең үзебезнең Татарстанда төшергән татар мультиклары булса, ул әлбәттә яхшырак булыр иде. Әйтегез әле, балагыз сезнең татар телен өйрәнәме, татар телендә сөйләшәсезме? Балам сөйләшә, Аллага шөкер, татар телендә. Мин шәхсән балам белән татарча гына сөйләшәм. Хатыным минем сөйләшә татарча һәм русча. Һәм дә инде садикта менә ул хәзер алманча телен өйрәнә инде. Алман телен өйрәнә. Программагыз яхшы, аланы машы, безгә үзебезгә хатным белән багабыз ошый. Ләкин без теләр идек, без дә аланыбыз кичкенә, бәлки инде Маша и Медведь кебекләрне, шундыйларны урыс теленнән татар телебезгә әйләндереп шуны күрсәтергә бик кызык булыр иде. Чөнки хәзер современныйлар телиләр багырга современный мультиклар. Шуның өчен күбрәк бәлки үзебезнең мультикларны, иске мультикларны татар теленә тапшырып яхшы булыр иде.